Topşırığımızı video qotlov bilan devam etamiz. Түбәнкамада яшәүче Гөлҗәүһәр Шәйх кызы Ямалиевага 16 октябрьдә 90 яшь тулды. Ул озак еллар Минзәләдә балалар бакчасы мөдире, аннан соң Түбәнкамада сәүдә тармагында эшләде. Хезмәт алдынгысы яшьләр өчен менә дигән устаз булды. Бик шат, поэтому анигә инде тагын безгә сүз бирсен, 95 яшькә дә, 100гә дә безне шулай җыерга. Да, вот. А сез бирегез не киләбез дип инде. Кадерле кунаклар, бик зур рәхмәт. Җырак юллардан килдегез, рәхмәт. Безнең әнине шулай зурлап, безне зурлап килдегез, рәхмәт. 5 кенә километр. Без көн сайын шулар авылына барып укып йөрдек. Аяк ташлап атайы, су җырып, буз җырып, менә шулай үстек без авылда. Аннан соң инде миңа шул файызны чыратырга туры килде. Ул шул авылныкы. Шуның белән тормыш башлап җибәрдек. Иң башта Сарсазгар авылында тордык. Анда безнең кызыбыз туды. Аннан соң безне күчерделәр Аю авылына, колхоз председатель итеп тагын. Анда инде Рөстәмбез туды. Менә шушы ике баланы тагып без авылдан авылга җөрдек. Аннан инде совхозга җибәрделәр, совхоз директоры итеп. Аннан соң инде менә Нижнекамскига күченеп килдек. Монда килгәч инде балаларыбыз шушындагы 10 еллык мәктәпне бетереп, Казанга үзләренә кирәк институтны сайлап шунда киттеләр. Шуннан югары белем алып, монда икесе дә эшкә кайтты. Кадерләниебезне күркәм юбилее белән котлыйбыз. Нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, балалары һәм оныкларының кадер-хөрмәтендә, аларның бары тик игелекләрен генә күреп, әле тагын озак еллар безнең арабызда яшәвен телибез. Кадерлебез, син бит безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез. Озак яшә, бер дә картайма, иң кадерле якын кешебез. Гомерне бит юллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелеңдә. Сәламәтлек, бәхет, куанычлар юлдаш булсын сиңа гомергә. Иң изге теләкләр белән балаларың, оныкларың һәм элеккегә хезмәттәшләрең. Күкрәгенә кысып мине әни йоклата. Ачып карыйм күзләремне, яшьтәгәр йөзләреннән ниләр явата. Балачам кичтән иде, ләкин күптән иртән инде. Йокылардан Şeylerin ne